Adımlarda işte tatartırın kimsiteler diyen sözler yeri başladı yine. Başta bana şanmagan emindi, alay bulalım. Polilingual mektepten çıkınca tatartırın kimsiteler dip ulagan emin. Leyla'nın mındı şiklenуне Telegram kanallarının birisinde dünya kurgan audio yazma sebepçi bulan. Avtorlar onu Qozanның 165 номерлы хәзерендә adımlar дип аталучы мәктәп белән әңгәмәдән үзек дип язган. Бер әни үз баласын шушы белем йортына урнаштырырга теләп шалтырата. Есть простые классы, в которых нет татарского языка. Этих классов у нас нет. То есть в любом случае татарский у вас Как есть. второй государственный в любом случае. Шушы әңгәмә Лейла Леронны татар телен яклап пикетка чыгарга мәҗбүр итә. Кем татар телен белергә теләми, алар өчен бөтен ил буйлап билингваль һәм дистәләгән мең башка мәктәп бар. Шәймиев мәктәбенә кул сузмагыз дип белдерә ул. Bu mektep өр-яңа, шундый сыйфатлы булганга күрә, шундый аналар киләчәк инде. Теге престиж дигән әйбер бар инде, шундый мәктәптә укый минем балам дип әйтәсе килә. Татар телен өйрәнәсе килми. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Адымнар мәктәбе җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттек. Директор мондый шалтыратулар булуын инкар итми. Ул бу хәлне кайберәүләрнең мәсьәләне аңлап җиткермәве белән аңлата. Мәктәбезгә ниндидер куркыныч яный дип әйтә алмыйм, чөнки аның уку планнары да, бөтен эштәлеге дә федераль стандартларына, кануннарына нигезләнеп эшләнгән. Үз балаларын 3 телдә белем бирүче яңа мәктәпкә бирергә теләүчеләр уку елы алдыннан гаять күп булды. Шуңа да укырга алганда иләк аша уздырулары аңлашыла. Biz инде балаларны алганда собеседование дип әйтәбез инде русча, собеседование аша алдык. Алар инде җәйкән әзерлектә ясап килделәр. Микрорайонда яшәүче балаларны алар бу мәктәпкә прописка буенча карый, читкә җибәрмиләр. Теләүчеләрнең барысы да Бичурин урамындагы бинага укырга урнаштырыла. Әлеге мәктәп билингваль, ягъни 2 телле. Монда инде татар телен белмәүчеләргә дә авыр булмаячак. Республика районнарының гына түгел, Мәскәү, Уфа, Ижау һәм башка төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Биредә яшәп укучылар арасында без Казанныкыларны да очраттык. София Асатова элек укыган мәктәбен адымнарга алыштыруын телләр өйрәнү теләге белән аңлата. Монда күбрәк инглиз теле, монда современный технологиялар күбрәк, монда татар теле дә көчлерәк. Укучылар да коллективта мәктәпне бер сүз белән оҗмак дип атай. Мондый уку йортлары белем бирүнең яңа форматы булып санала. Республика тәҗрибәсен башкалага килгән Мәскәү кунаклары да югары бәяләде. Киләчәк мәктәпләре менә шундый булырга тиеш. Шушы эшкә сөенеп, баласын китерәсе урынга каршы килгән икән, ул кыл сиртү һәм үзенә күрә провокация дип авырсыз әйтмик. Ул үз арабыздан килеп чыккан һәм ниндидер ялкау, ниндидер орта калган фикерле кешеләрнең алга чыгарга омтылуы. Һәм без шуңа каушап, елап, моңаеп утырырга, ниндидер патшаларга, евангрозларга, Мәскәүләргә рәнҗеп утырырга тиеш түгел. Монда әнә шулай кайсы телдән дәрсәң дә җавапсыз калмыйлар. 3 телдә белем бирү заман таләбе. Кемгә дә сер түгел, анда менә шушы мәгълүм законнардан соң татар телен мәктәпләрдән кысырыклап чыгарганнан соң дип әйтергә кирәк, авыз тутырып. Ул менә шушы безнең татар теленең яшәвен тәэмин итәргә тиешле мәктәпләр иде. Иде, әмма шулаймы соң? Җавап эзләп без Казанның 180нче күп профильле полилингваль мәктәбенә юл тоттык. Аны да 2017 елда татар гимназиясе итеп күз алганнар иде. Әмма әтиәниләрнең теләк гаризалары рус телле сыйныфларга ихтыяҗ күбрәк булуын күрсәтә. Ул чакта каршы килә алмыйлар. Нәтиҗәдә ул гомуми мәктәп ролендә кала. Нинди телдә укырга теләсә, шул телдә укый, шул сыйныфка утыра. Шуңа күрә монда мәҗбүр итү дигән әйбер юк. Теләк нигезендә генә башка алган әйберләр, шуңа күрә кискен теге каршы чыгуларга бездә монда гомумән урын калмый. Табигать ул билгеле бер урынның җир сулары. Әйләнә тирә дөнья дәресе татарча. Менә бу сыйныфтагыларның әтиәниләре балаларының туган телене белеп үсүен тели. Шуңа да милли сыйныфка биргәннәр. Араларында татар телен әзрәк авырлык белән биргән балалар хәзерге вакытта инде үсеш бар. Әтиәниләрнең үз баласын полилингваль мәктәпләргә бирергә теләве аңлашыла, әмма ни өчен татар телен өйрәнергә теләмәүләре аңлашылмый. Икеләнгән кешеләр бәлки булгандыр, ләкин моның иштәлеген аңлатып күрсәткәннән соң, эшнең курылыш тәртипләрен бергә утырып сөйләшкәннән соң, баш тартучылар әлбәттә саны кими. Татарстанда яшәп татар телен белмәү яки бер 30-40 сүзне белмәү һәм бер эпитезлек аңламау ул артта калган дигән сүз. Хәлвә дип кенә авыз балланмаган кебек телне саклыйп дип кенә лаф урудан мәгънә булмаячагы аңлашыла. Сүздән тәгаен эш гамәлләргә күчәргә кирәк ди депутатлар. Бердәм дәүләт имтиханында
рус булмаган телләрдә бирүне, татар телендә генә димим мин, чуарча бирергә хокуклы булырга тиеш. Марийча һәм башкалар. Адымнар белемгә һәм бердәмлеккә юл. Күп телле мәктәпнең девизы бу. Әлеге сүзләр 2021 елга бурычлар белән дә тәңгәл килә. Татарстан президенты указы белән киләсе ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Рәмзилә Гафиятуллина, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.